Меня татар теле һәр вакыт кызык киде. Татар теле ижада яшәүче әбиемнең туган теле ди Максим Кузнецов. Аның сөйләшүен тыңлап шушы телдәге җырларны ишеткәч, кичкенәдән татарча өйрәнергә тели ул. 2016 елда исә бу хыялын тормышка ашыру өчен татар теле курсларына йөри башлый. 12 телне өйрәнгән Максим өчен бу юлы да киртәләр булмый. Хәзер ул үзе кебек рус даирәсендә тәрбияләнүчеләргә татар теле үз өйрәткечен язган. Бу китап татар телен өйрәнә башлаучыларга ярдәм итәчәк дип ышанам мин. Чөнки аның буенча нәкъ нульдан телне ирнеп була. Онда яхшы рус телендә һәр нәрсәдә аңлатылган. Китапны туган телләрне саклау комиссиясе ярдәме белән бастырганнар, гомуми тиражы 1300 дәнә. Бу беренче чиратта башка телдә сөйләшүчеләр өчен һәм олылар өчен эшләнгән, махсус менә шушы лабораториядә эшләнгән китап. Хәтта олы яшьтәгеләр дә татарча өйрәнер дигән дип өметләнәбез. Китап рус телендә олысына да кешесенә дә аңлаешлы итеп язылган. Анда 12 дәрес, башта кагыйдәләрне, сүзләрнең тәрҗемәләрен өйрәнәсең, ахырда биремнәр. Моңа охшаш басмаларда барысы да кыскача гына аңлатылса, мин телнең барлык нечкәлекләренә төшендереп яздым, ди авторы. Әлеге китапны язганда Максим Кузнецов әлбәттә төрле-төрле катлаулы сорауларга җавап эзләргә туры килгән аңа һәм ул үз тәҗрибәсенә нигезләнеп әлеге китапны язган. Шуңа күрә татар телен өйрәнүчеләр өчен ул аңлаешлы һәм кирәкле булыр дигән фикердә торабыз. Китаплар республика китапханәләренә һәм читтә яшәүче милләттәшләребезгә таратылачак. Киләсе елга Максим Кузнецов басманың икенче өлешендә язарга планлаштыра. Индира Хөсәйенова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.